Светлана Захарова үз визитында инвалидларның һәм хәрәкәте шикләнгән кешеләрнең өстенлекле хезмәтләргә тоткарлыксыз ирешә алуын тәэмин итү чараларының үтәлешен тикшерде. Хастаханәдә авырулар өчен тудырылган шартлар һәм заманча технология белән җиһазланган кабинетларга да уңай бәя бирде. Уңайлы мөхит программасының гражданнарны социаль яклауга юнәлтелгән дәүләт программалары арасында аеруча мөһим урын биләп торуында сызыклады Казан кунагы. Есть все возможности именно оказания медицинской помощи сельскому населению. Это не каждый может похвастаться район. Наверное, это, я уже сказала, медикам, наверное, плюс, что глава с медицинским образованием и очень трепетно относится именно к здоровью своих подопечных. Светлана Захарова мәгариф хезмәткәрләренең Бәрәшбаш авылы җирлегендә узган Сабан туенда катнашып, шушы өлкәдә хезмәт куючыларны тәбрик итте. Җирлегебездә булган үзгәрешләр турында сөенеп, халыкның матур һәм тату итеп яши белүен дә билгеләде. Я думаю, что вот те преобразования, которые есть, они найдут свои продолжения. Здесь очень понравилась программа по детским садам, что ведется работа не только с учащимися, но и с родителями. Мәгариф хезмәткәрләре өчен көнедә матур кояшлы булды. Ярты елга якын дәвам иткән пандемиядан соң рәхәтләнеп аралашыр, ял итәр өчен бер мөмкинлек дә итеп кабул итәргә кирәктер моны. Бүгін шундай матур кояшлы көндә укытучыларның Сабантуй бәйрәме үткәрелә һәм нәрсә әйтәсе килә. Менә шу дистанцион укулардан соң, озак җәйге яллардан соң бүген коллегаларны күрү, монда аралашу безгә зур бәхет дисәк тә ялгыш булмас. Таныш йөзләр, бәйрәм рухы. Үземнең укытучы булу белән бик горурланам. Менә бу без бүген Сабантуйга җыелдык. Мондай Сабантуйлар безнең еш була. Укытучыларны, мәктәп коллективын, педагоглар коллективын җыеп, менә шушылай итеп бәйрәмнәр оештырганга без район башлыгына һәм үзебезнең мәгариф җитәкчесенә бик зур рәхмәтле. Зур хезмәт куеп эшләгәннән соң, шундый матур ялга җыелгансыз, сезне барыгызны да шушы бәйрәм белән ихлас күңелдән баек урта мәктәбе коллектив исеннән ихлас котлыйм. Шушы матур мероприятиедә зур энергияләр туплап, 1 сентябрьдә балаларга белем һәм тәрбия бирүдә шын көч йөк кайтырсыз дигән ышанышта, рухта калам. Светлана Захарова халыкка хезмәт күрсәтү объектларында һәрвакыт уңайлы хөкем сөрергә тиеш дигән фикерен дә җиткерде. Хезмәтнең сыйфатын кайгырту дәвамлы булса гына, яшәешебез дә матур булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.